Исенмисиз эфирде яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина Улгатова кайбир темалар турында кыскача. Шолда ширатагы гадеттен тыш хал булды, камыдан 16 яшлык яшүсмирнең гәүдәсен чыгардылар. Буз торайында яңадан каршылыклар үзәгендә әти-әниләр балаларның тренерларын алуларына дәгъвә белдерә. Шолыда зур генераль җыештыру башланды. Мәктәпләрне яңа уку сезонына һәм белем бирү учреждениеларын кабул итүгә әзерлек бара. Шолда шираттағы ғадеттен тыш хәл булды. Бүгін құтқарушылар камыдан 16 яшлык яш өсмірнің гәүдәсін шығарды. Егіт навигатор яхт клубы пляжы янында елғада батып үлем. Бұл урын езу үшін жиһазландырылмаған. Вақиғаның нішкәліклері турында толыра қолдағы минутларда. Ренат Мендубаев 6-нчы сезон инде сулыкларда ял итүчеләрнең иминлеген күзәтте. Ул коткаручы һәм көн саен кишке 9-га кадәр дежур тора. Аның сүзләренчә, навигатор яхт клубы янындагы пляж тыныч урын һәм гадәттән тыш хәлләр монда бик сирәк була. Вообще на этом пляже довольно редко что-то происходит. Это вообще, не знаю, лет за 5, наверное, первый раз вот на этом месте что-то произошло. Здесь само по себе место-то... Тут даже утонуть тяжело, потому что здесь и дно ровное, она без резких перепадов. Әмі шуңа да қарамастан фажиға була. Бірінші мәғлүмәтлер бойынша, кеше 18 сағат 30 минутта пляжда 3-4 еш өсмірден тұрған компания болған. Оларының бірсі сұлықта баты білген. По поступившему сообщению, сегодня в 4 утра ЗПСО 6 в составе водолазной станции выехали на место происшествия. На берег около навигатора. В результате был обнаружен мальчик, 16 лет, удаленность от берега около 50 метров, на глубине 2,5. Яшүсмірдің гәүдәсін иртәнге 6 сәғәт 20 минутта табып алып, полиция хезмәткәрләренә тапшыралар. Пляж әлегә жиһазландырылмаған, мында су құйыны қатғы тыйыла. Бұл хақта кисәтү белән аншлаг та урнаштырылған. Ләкин мында су құйынушылар көп. Ял итүчеләр билгеләп үткәнчә, фажигаларны булдырмас өчен сулыкларда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен белү мөһим. Далеко, во-первых, не отплывать. Смотреть на погодные условия, на течение, если оно тут есть. Ну, я как такового тут не вижу вообще. Ну, здесь мелко, здесь удобно для детей. Тут прям детский пляж. Тут все хорошо у вас прям. Хорошо все организовано, красиво, чисто, уютно. Очень чисто. Тут все убирается. Мне очень нравится у вас здесь, на реке Кама. Мы с реки Кубань. У нас более грязная река, а у вас тут очень чистая река. Не играться, как вот они бывают, прыгаешь, иной раз подходишь, им говоришь, ребята, это уже лишнее. То есть они ныряют на это самое... Иногда столпотворение делают, тоже нельзя на воде этого делать, то есть можно утонуть. Құтқарушылар шулай оқ исерек халда суға кірмәскә балаларыны күзәтергә киңәш итә. Ә медицина хезмәткәрләре эссе көннәрдә шунда оқ суға төшмәскә, ә йылғаға әкренләп керергә кирәклеген искәртә. Айзилә Шәймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Бұл сұры яңадан қоршылықлар өзәгінде хоккей клубында тәрбиеленушілерінің әті-әнилері өзлерінің түркімінен яратқан тренерларын олуларын дәғуа білдіре. Өз проблемаларын олар Айзиля Шеймұхамметова білен ұртақлаштылар. Біздің түшіру түркімі барысында ашықларға тұрышты. Илдар Сәйфетдиновның улы 9 елдан арты хоккей белән мауыға. Бу вақыт ішіндә малайның 2 тренеры була, сыңғысы белән 3 елға яқын шұғылләнәләр. Шылылы сүзләренчә, узған ел сезон башында тренерларын 10 күнгі алған болалар. Һәм бу ойын нәтижәләренә тискәре йығынты ясады, ди ир. Мына яңа сезон башлана безнең. И тренер да опять мына шул алмақшы булалар инде тренер безнең. Аны алсалар инде сезон ахырында аларга кирәк. Тегетшерге, яңа тренерны куярга мәсәлән. Но сезон башлангач, анда эшләрне эшләмиләр. Бер шулы ата-аналар һәм балалар 43 еллык стажы булган тренерларның китүен кабул итә алмыйлар һәм аны якларга карар итәләр. За это время, за которое Владимир Иванович с детьми находился, команда очень сплотилась. Мы видим результаты, мы видим, насколько дети стали дружнее, более собраны, более ответственные. И как бы в и психологическом плане они более раскрепощенные. Видно, что он прививает к ним любовь, к спорту. Тренер отличный. С ним начали играть хорошо. С ним занимаемся где-то 2 года. Тоже, ну, старый тренер ушел и поставили вот этого. Очень хороший тренер, мы его уважаем. И те, кто с ним занимается, претензий не имеют к нему. Бұл сарайы директоры белгіләп үткенше, хәр ел педсовет сезон дәуімінде барған ойыннар бойынша анализ ясы. Хәм соңғы мәғлүмәтләргә қарағанда, команданың еш категориясына қарап, түркімлерді тренерлар алмаштырыла.
спорт объекты уәкилләре тренерның бер кая да китмәүенә ышандырды. Ул бары тик өлкәнрәк төркемгә билгеләнә, чөнки эш шундый тәртиптә алып барыла. Ну, родителям это не понравилось. Мы детям 9-го года хотели других помалу уже более сильных тренеров. Ну, на сегодняшний день, обсудив этот вопрос и с управлением спорта, и с родителями, 9-й год у нас очень большой, у нас там два состава, поэтому предварительно принимаем решение, что пока Владимир Иванович с одним составом остается, работает, они сейчас ездят на сборы. Август ахырында педсовета 2009 елда туған балалар Татарстан Республикасы Федераль округы беренчелегендә нишек шығыш ясаяшаклар деген мәселе хәл ителәшәк. Оларны кем өйрәтәшәк? Бу мәселе беренчеләрдән булып хәл ителәшәк. Вазиләш Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Мәктәпләрне яңа уку сезонына һәм белем бирү учреждениеләрен кабул итүгә әзерлиләр. Шолда зур генераль җыештыру башланды. Укытучылар һәм укучылар кабинетларына тәртипкә китерәләр. Мәктәп укучыларының каникул вакытында нәрсә белән шөгыльләнәләре турында тулырак алдагы материалда. Кулга чүпрәкләр һәм алга эшләр фронты билгеләнгән. Укучыларга тулы генераль җыештыру, тузанны сөртү, идәннәрне юу һәм башка күп нәрсәләр башкарырга туры киләчәк. Булар барысы да мәктәпне яңа уку елына әзерләү кысаларында башкарыла. Мы убираем кабинеты очень тщательно, парты, стулья, школьную территорию готовим. По школе я уже скучаю, то, что хочется поскорее со всеми увидеться. По школе не скучаю, потому что есть каждый день вижу коридоры, по которому хожу. Подготовка к 1 сентября. Мы помогаем переносить парты. Кабинетларны һәм коридорларны генераль җыештырудан тыш, мәктәпләрдә ремонт та үткәрелә. Шулай ук тирә-юндәге территория төзекләндерелә. Помимо этого, в этом году у нас планируется еще замена автоматической пожарной сигнализации. Дополнительно будем ее устанавливать. И также контрольно-пропускной пункт. Также мы еще планируем немножечко обновить наш спортивный зал, покрасить полы. Барлык эшләрне июль ахырына кадәр тәмамларга кирәк. Август айында мәгариф учреждениеләрен кабул итү башланачак. Айзеля Шәймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Камский приз 3-нче республика телевизион фестивале яңа түбән Камада узачак. Бөтен Татарстаннан журналистлар медиасфераның танылган экспертларынан мастер-классларга җыелачак. Быел фестиваль хәрби зонада халяк булган түбән Кама журналисты Александр Комаровка багышланачак. Аның исеме белән геройлар премиясы биреләчәк. Камский приз кысаларында традицион рәвештә телевизион эшләр конкурсы узачак. Үз эшләрен журналистлар, операторлар, телевидение алып баручылары да тәкъдим итәчәк. Біздің телекомпания шулай Камский Брист фестиваліне қатынасшақ, біз өзіміздің әшілерімізді әзірлейміз, һәм оңышлар тілейміз. Бұл сізге жеткіресі соңғы мәліметі біз еді. Мен Лилия Гатина, сіздің білен сау болашам, мейтсәні мен болығыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на «Казань-экспресс». Какое все классное. Ты открываешь. «Казань-экспресс». Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Капсулы для стирки «Синергетик» за 529 рублей. «Казань-экспресс». Родсклад «Победа». Пельмени классические «Отец семейства» 199,90 за килограмм. Эскимо-кафе-мороженое 33,90. Все нужное по низким ценам.